20 августта Qozan Кремлі музей тыюлығының Ислам мәдәнияты музейында илахи сүз хузурында деген күргәзмә ачыла. Күргәзмәдә рассам, каллиграфия остасы, Россия рәссамнар берлеге һәм Татарстан һөнәрчелек палатасы әгъзасы Гөлназ Исмәгыйлова Гатиятуллинаның 40-тан артык эше куела. Илахи сүз хузурында күргәзмәсендә авторның тугра, шамаилләр, каллиграфик панно, орнаментлау эшләре тәкъдим ителә. Алар арасында Коръәни Кәрим аятларыннан өзекләр кергәннәре, Пәйгамбәребез хадисләренең үрнәкләре төшерелгәннәре дә бар. Рәссам Татарстан һәм башка өлкәләрнең ислам сәнгатенә мөрәҗәгать итә һәм аны иҗаты аша тамашачыга җиткерә. Оештыручылар сүзләренчә, күргәзмә 2 ай дәвам итәр дип ниятләнә. Биледән артык күргәзмәдә катнаштым. Алар инде Казаныбызның, Татарстаныбызның төрле шәһәрләрендә, шулай ук Россиянең төрле төбәкләрендә, Санкт-Петербург, Мәскәү, шулай ук чит илләрдә булды. Әлеге күргәзмәдә 10 ел дәвамында эшләнгән ләүхәләр, шамаилләр, каллиграфия композицияларын күрергә була һәм инде алар төрледән төрле техникаларда башкарылган. Ул татар шамаили техникасы булсынмы, тәсхиб техникасы булсынмы, каллиграфияның төрледән төрле язу стильләрен күреп була.